Хайырлы иртә Татарстан дәүләт телеканалында яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова. Беренче мәгълүматны Чүпрәледән әзерләдек. Анда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты һәм Чувашия Республикасы Дәүләт Советының Социаль сәясәт һәм милли мәсьәләләр комитетының уртак күчмә утырышы узды. Бу хакта тулырак киләсе язмада. Эшлекле чара башланыр алдыннан парламентарийлар яңа Уби һәм Иске Чүпрәле авылларында мәдәният йортлары эшчәнлеге белән танышты. СССРның элеккеге авиация сәнәгать министры Петр Демидевның Россиядагы бердән-бер музее әлеге районда урнашкан. Моннан тыш биредә Татарстанның танылган фотографы Рамил Галинең фотокүргәзмәсе ачылды. Авыл мәдәният йортлары инде күптәннән иҗтимагый һәм мәдәни тормыш үзәкләренә әверелде дип белдерде Ленар Хакимҗанов. Утырыш Татарстан һәм Чувашия парламенты башлыклары Фәрит Мөхәммәтшин һәм Леонид Черкасов катнашында узды. Шушы очрашулар милли мәсьәләләрен күтәреп, традицияларын искә алып, без күп милләтле халкыбызны берләштерәбез, якынайтабыз. Аңлыйбыз аларның да теләкләрен, тыңлыйбыз һәм күрше парламент депутатлары үзләренең эшләре белән бу мәсьәләдә безнең белән уртаклашалар. Чувашия Дәүләт Советы рәисе шулай ук Татарстан җитәкчелегенә чуаш халкының телен һәм мәдәниятен саклауга зур игътибар биргән өчен рәхмәт әйтте. Я считаю, что границы нас не разделяют. Вот эта граница между Татарстаном и Чувашской республикой, она нас сближает. Самые близкие для нас это татары, с кем мы всегда, у кого берем мы опыт работы, с кем делимся с удовольствием с опытом. Татарстанда һәм Чувашиядә парламентара хезмәттәшлекнең ныклы традициялары барлыкка килде. Шул исәптән профильле комитетлар дәрәҗәсендә дә Ләйлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Әлмәтлеләрнең хыялы чынга ашты. Автомобильчеләр урамының 11 һәм 15 номерлы йортларда яшәүчеләргә өр-яңа фатир ачкычлары тапшырылды. Ит уен бәйрәм итүчеләр белән хәбәрчеләр бездә аралашты. Социаль ипотека буенча фатир алучылар арасында Лотфунлиннар гаиләсе дә бар. 3 бүлмәле фатир өчен беренче взносны Татнефть оешмасы түләгән. Чөнки гаилә башлыгы Ратмир Лотфунлин шунда эшли. Когда еще начинался... Йорт матур, заманча, төзелә башлагач та без алабыз дип планлаштырган идек. Чират тиз килеп җитте, көтмәгәндә шалтыраттылар. Гаиләнең үз фатиры моңа кадәр булмаган, кулга ачкыч алуга аны ничек җиһазларга икәнен киңәшләшеп тә куйганнар. Как только вошли, сразу уже картинка сложилась. Кирүгә үк бүлмәләренә нинди стильдә бизәргә икәнен планлаштырдык. Балалар шунда ук кайда нәрсә урнаштырасын күрсәтә башлады. Яңа йортлардагы фатирларда сантехника, газ плитәләре, ут, җылылык кебек уңайлыкларга гаилә җылысы да, балаларның шат авазлары өстәлсә, бәхеткә тиенеп яшәү шул була инде. Йортта ишек аллары да уңайлы. Балалар өчен уен майданчыгы да бар. Уйнаганнары күз алдында. 11 йортта 285 фатир, күрше 15 йортта 56 фатир исәпләнә. Алар социаль ипотека программасы кысаларында Татарстан президенты каршындагы Дәүләт торак фондының инвестицияләре хисабына төзелде. Яңа йортлар Татнефть хезмәткәрләре өчен торак комплекс территориясендә якынча 160 кешегә исәпләнгән балалар бакчасы төзү планлаштырылган. Мөршидә Җиһан, Рената Столярова, Динар Минхаҗев, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт комедия һәм драма театры коллективы бер төркем татар җәмәгатьчелеге Архангель зиратында актер, драматург, режиссер Кәрим Тинчурин җирләнгән урынга килеп, аны искә алды. Мәтәм тәмам булганнан соң татар җәмәгатьчелеге репрессия корбаннары шул исәптән Кәрим Тинчурин җирләнгән урынга чәчәкләр салды. Кәрим Тинчурин ул безнең күңелләребездә һәм безнең тормышыбызда көн саен ачылып тора. Аның әсәрләре, язган әсәрләрендәге хәлләр, менә хәзер бүгенге хәлләргә дә туры килә торганнары бар.
Шуңа күрә без аны алга таба да шушы ук аның әсәрләрендә язганга кайтаваз булып барыр дип уйлыйм. Һәрбер әсәренең күз алдында уздырган вакытта күрәсең, менә туктагыз әле, бу шушы әсәргә язылган бит әле, менә бу шушы әсәрдә язылган бит әле, менә ничә еллар узса да, инде 100 елдан артык дип әйтик, безнең Кәрим Тинчуриныбыз сәхнәдә генә түгел, тормышта да һәрвакыт үзенең кайтавазын таба. Моннан 30 ел элек Татарстан диния нәзарәте барлыкка килде. Бу истәлекле дата уңаеннан Камил хәзрәт Сәмигуллин гаммәви чаралар аша мөрәҗәгатен юллады. Газиз дин кардәшләрем, тарих өчен 30 ел күп түгел. Халык хәтере һәм иман, гыйлемгә һәм тарихи хаклыкка нәселдән нәселгә күчеп килүче омтылыш, туган нигезгә, кавемгә, гореф-гадәтләргә тугрылык, булар Аллаһ Тәгалә тарафыннан милләтебезнең канына сеңдерелгән. Раббыбыз дин юлында тырышлыкларны кабул итсен һәм бер вакытта да республикабызда Аллаһ китабының сүзе тынмасын, диелә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мөрәҗәгатендә. Җомга көнендәге яңалыклар чыгарылышын ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Ярдәм хәйрия фондының тормыш юлы социаль акциясе мохтаҗларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Төгәлрәк әйтсәк, ярдәм мәчетенең спорт комплексы янында сәламәтлекләре шикләнгән кешеләр, ялгыз пенсионерлар, күп балалы, аз керемле һәм йортсызлар кайнар ризык белән тәэмин ителә. Рәхмәт. Аяк-куллары сузылсыз булсын, йөргән юллары уң булсын, тормышларында рәхәт булсыннар, рәхәтлек булсыннар. Татарстан Республикасында диния нәзарәте башлангычы белән гадәттәгечә гышыр садакасын җыю һәм халыкның мохтаҗ катламнарын азык-төлек белән тәэмин итү кампаниясе старт алды. Шуңа бәйле рәвештә мөфтият 2022 елның 24 сентябрен Татарстанда гышыр көне дип игълан итте. Гышыр көне Татарстанда барлык мөхтәсибәтләрдә үзәкләштерелгән рәвештә 2017 елдан бирле үткәрелә. Һәр елдагыча мөхтәсибәтләрдәге мәчетләр гышыр садакасы итеп җиләк җимеш һәм яшелчәләр кабул итә. Бәрәңге, кәбестә, аш чөгендере, кишер, кабак, суган, алма, слива һәм башкалар. Аннары азык-төлек җыелмаларын аз керемле мохтаҗ кешеләргә тапшыру оештырыла. Ширмешән районының Югары Кәрминкә авылы имамы хатибы Миңне Хәсән хәзрәт Ризванов 10 тонна гышыр садакасы тапшырган. Хөрмәтле авылдашларым, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу менә җыелган ризыклар безнең әлхәмдүлилләһ Ульяновск шәһәренә, мәдрәсәгә китә. Аллаһның тәрәсәменә озат калабыз без. Шәкертләребезнең дә хәерле белемнәр алып, шул алган гөлнәре белән гамәл кылып яшәгән насыйп итсен инде. Казанда гышырны нәзарәт карамагындагы Зәкәт хәйрия фонды кабул итә һәм тарата. Фондта 1000нән артык мохтаҗ гаилә исәптә тора. Аларның барысына да гышыр тапшырыла. Әлеге исемлектә булмаган, ләкин гышыр рәвешендәге азык-төлекләтә ярдәмне алырга теләүчеләр керемнәре турында белешмә алып, экранда күрсәтелгән телефон буенча шалтыратып фондка мөрәҗәгать итә ала. Татарстан Республикасы мөселманнар диния нәзарәте Хозур нәшрият йортының Ибн Фадлан документаль нәфис фильмы 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестиваленең махсус дипломына лаек булды. Ә шушы көннәрдә Ленин исемендәге Мәдәният сараенда тагын бер кат Ибн Фадлан фильмы күрсәтелде. Фильм Багдад илчелеге составында Идел буе Булгарстаннан килгән гарәп дипломаты Әхмәт Ибн Фадланның юл язмаларына нигезләнгән. Илчелекнең килүе Идел буе Булгарстанның 922 елда ислам динен рәсми дин буларак кабул итүе белән бәйле. Бу юлы фильмны карарга, аны төшерүдә һәм әзерләүдә катнашучылар килде. Алар арасында Чуашстаннан Балтаевлар гаиләсе дә бар. Безгә мөрәҗәгать иткәч, бик теләп ярдәм итәргә булдык. Без Алмыш ханның хатынына бизәнү әйберләре ясадык. Болгар чорындагы мәдәният охшаш, аерма юк диярлек. Милли кием ул безнең мәдәни кодыбыз. Менә бүген дә Чуаш халкының милли бизәкле муенсасын киеп килдем. Людмила ханымның кул эшләнмәләрен тагып, Алмыш ханның хәләл җифетен уйнаган Айгөл өчен бу роль беренче тәҗрибә. Кинода төшә торган беренче тәҗрибәм, бер хәл телевидениедә эшләү, хәбәрләр алып бару, ул бер хәл икән, гел икенче тәҗрибә фильмда төшерүләр. Бик кызыклы, әлбәттә, бик кызыклы, чөнки беренче тапкыр шуның хәтле зур мәйданнарда төшерелә торган, зур күп кешеләр җыела торган урыннарда төштегәйме.
Әлеге фильм белән мөселманнарның илебездә төпләнеп яшәүче халыклар булуын һәм Россиянең кабатланмас күп конфессияле мәдәниятен формалаштыруда мөһим роль уйнавын күрсәтә. Безнеке бер адым башка кеше дә эшләсен. Менә шулай итеп адым-адым бөтен яктан эшли башласак, безнең татар киносы тагын да ныграк, тагын да камилләрәк булып чыгар дип ниятлим мин. Бүгінгі шушылар, йортығызға, ғайләгізге именлік, бәрәкәт тілеп, сау булашам. Әссәләму ғалейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүху. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.